الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ғаламнарны юктан бар кылып тәрбияләп торучы, безне адәм балаларын дөньяга китереп, үзенең шиксез нигъмәтләрен яудырып торучы Раббыбыз, Хуҗабыз Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Күңел түрләребездән чыккан салават һәм дуаларыбыз галәмнәргә рәхмәт булып җибәрелгән сөйкеле пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга барып ирешсә иде. Аллаһу субханаһу ва тааля җомга көнебезне һәм барча көннәребезне бәрәкәтле, файдалы кылса иде. Кылган барча хәерле гамәлләребезне кабул итеп, гөнаһларыбызны кичерсә иде. Аллаһу субханаһу ва тааля бу дөньяны бар итте һәм бу дөнья ул сынау урыны. Бу дөньяда бар мәшәкатьләр, бар авырлыклар. Аллаһу субханаһу ва тааля тереклекне һәм үлемне бар кылды безне сынар өчен, кайсыбызның гамәлләре яхшырак, хәерлерәк булыр микән дип. Шуңа күрә бу дөньяда Аллаһ Тәгалә кешеләргә төрле сынаулар бирә. Кем ул сынауларны узса, иншаалла, ул саваплы була, җәннәтле була. Кем ул сынауларны узмаса, ул гөнаһлы була, бәлки җәһәннәмле булыр. Һәм бу дөнья ул вакытлыча, ахират ул мәңге. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Вал ахирату хайру лиман иттаqa." Ахират теге дөнья тәкъвалы булган бәндәләр өчен хәерлерәк. Вал ахирату хайру абqa. Һәм ахират бу дөньяга караганда яхшырак, хәерлерәк һәм мәңге. Шуңа күрә бу дөньяның вакытлыча сынауларын без дөрес узырга тиешбез. Һәм шушы сынауларның берсе ул җәйге эссе. Һәм ул җәйге эссе Аллаһ Тәгаләнең аятларының берсе, Аллаһ Тәгаләнең билгеләренең, Аллаһ Тәгаләнең муҗизаларының берсе. Аллаһ субханаһу ва тааля бар кылды җирне, күкне. Аллаһ субханаһу ва тааля алмаштыра төн белән көнне. Аллаһ Тәгалә бар кылды кояшны һәм айны, тауларны. Алар барысы да Аллаһ Тәгаләнең аятлары, муҗизалары, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген күрсәтә торган билгеләр. Һәм шушы әйберләрнең алмашынуы, үзгәрүе, бер төн килүе, бер иссе, бер салкын булуы, кешенең тормышындагы күп үзгәрешләр, алар барысы да кешегә ахиратны искә төшерәләр. Һәм кеше бу дөньяда рәхәт алмасын дип, бер төрле булмасын дип, Аллаһ субханаһу ва тааля күрсәтә, бу дөнья ул вакытлыча дип. Аның үзгәрүе, аның мәшәкатьләре, аның авырлыклары кеше дөньяга бәйләнмәсен дип, ул яратмасын дип кылынган. Һәм кеше шуның аркылы ахиратка әзерләнсен дип әйтелә. Һәм бу иссе көннәр, иссе вакытлар безгә ахиратны искә төшерергә тиеш.
Ахираттагы булган газапны. Чөнки кешеләр каберләрен чыгып кубарлыганнан соң иң беренче мәхшәр мәйданында басырлар. Һәм ул вакытны кояш кешенең баш өстендә үк булыр. Хадистә килгәнчә 1 мил дигән гарәпчә. Һәм ул хадисне тапшыручы табигын әйтә, мин белмим ди. Ул мил ди, ул озынлыкмы җирдәге, якынча 2 километрмы ул, яки мил ди ул. Гарәпләрдә, кешеләрдә күзгә сүрмәс үтә торган бәләкәй таякмы ул, яни бик якын булыр. Кояш якын булгачтан, безнең кояш әле ерак шактый, ләкин без аның истелеген сизәбез бик каты гына эссе көннәрдә. Анда кояш кешенең баш очында ук булачак. Һәм шунда кешеләр басып торырлар кояш астында, бернинди күләгәсез, чөнки анда тип-тигез булачак, бернинди калкулыкта, агачта бернәрсә булмаячак, тип-тигез яңа җир. Һәм шунда кешеләр гөнаһларына күрә тиреләрләр. Аларның тәннәреннән шул кояш якын булгачтан, ул кыздыргачтан аларның тиреләре агар. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кемнеңдер тир булыр ди тубыктан гына, кемнең булыр ди тездән, кемнең тире булыр билдән, һәм кайсы берсе булыр ди муеннан, кайсы берсен ди бөтенләй тир каплап алыр ди. Һәм Мөхәммәд күрсәтте, менә булай булыр дип, куллары белән күрсәтте, кешеләргә истелек. Менә анда истелек булачак инде ул. Бу дөнья истелеге ул сәй караганда ул якында түгел. Менә шул истелекне Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә искә төшерә. Менә аны искә төшерегез дип. Бу истелеккә зарланмагыз дип, бу иссе көннәр дип. Әйе, ул сынау, кемгәдер бик авыр. Ләкин бу вакытлыча ул. Алайса бездә. Безнең төбәкләрдә иссе бит булмый, ярты еллар буена, айлар буена ул атналар гына була. Һәм шунда да адәм балалары зарланалар һәм дөньяны сүгәләр, ләкин ахиратны искә төшермиләр. Шуңа күрә беренчедән Аллаһ каршына барып баскачтан өстендә кием булмаганда, кояш баш очында булганда, кылган гөнаһларының күләменә карап тирләвең, тиргә батуыңны искә төшерергә иссе вакытта. Һәм шулай ук шул җәһәннәмнең кайнарлыгын, җәһәннәмнең истелеген һәм Пәйгамбәр Мөхәммәд әйтә, утты җәһәннәм ди Аллаһ Тәгаләгә шикаят кылды, зарланды. Һәм әйтте, "И Раббым ди, хәтта әйтелә, я Рабби әкәлә бәъди бәъдан." Минем ди бер өлешем икенче өлеш ашлый башлады. Яни гарәпләрдә бер әйберне шул бетерү, юкка чыгару ашлый дигәннәр. Яни җәһәннәм кыза инде бер-берсен яндыра башлаган үз эшендә. Истелегеннән, кайнарлыгыннан һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала аңа рөхсәт биргән елына 2 мәртәбә шул пар чыгарырга, әзәкне сулыш алырга. Берсенең кыш көне, берсе җәй көне. Һәм сез ди җәй көне иң иссе вакыт ди ул җәһәннәмнең сулыш алуы. Һәм кыш көне иң салкын көннәр ди ул шулай ук җәһәннәмнең шул бер сулыш алуы ул санала. Һәм шулай итеп аңлап була бу хадистән, әйе, безнең өчен ул бит инде кояш әйме, безнең циклон килә әйтәбез инде, монда давление күтәрелә төшә бит инде без бүгенге көндә әйтәбез, ләкин бу без дөньяви әйбернең шул ахират җәһәннәмнең тәэсиреннән дә икесе бергә булуы мөмкин. Кешеләр аңлаганы да, кешеләр аңламаганы да булуы мөмкин. Һәм шулай итеп җәһәннәмнең кешеләргә дә истелек белән һәм салкынлык белән тәэсире килә. Һәм җәһәннәмнең бит газабы берсе яндыру, истелек, кайнарлык, икенчесе салкын. Һәм кайсы риваятларда килә, җәһәннәмнең бер өлеше бар, теге зәмһәри суыклар, бик салкын урын. Шулай ук әйтелә, кешегә җәһәннәмдә шул салкын белән иссе алмашырлар тиз генә. Әле яңа +40 иде, һәм -40 булыр. 1 секундта. Һәм без беләбез дөньяда бик исседән кирсән бик салкынга, кирсенчә ул кешенең тәненә рәхәт түгел.
һәм гел шулай алмашлап торсаң температураны кинәт кенә кешегә бер рәхәт булмаячак. Шуңа күрә кеше температураның, исселекнең, салкынлыкның алмашуы ул да үзенчә бер газап. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә җәннәт турында, анда кергән кешеләр турында, ла ярауна фиха шамса вала замхарира. Алар ди анда җәннәттә аларга кояш та булмас, ягъни кыздыручы, артык кыздыручы, вала замхарира, һәм шул замхарир бик каты суыклар да булмас. Ягъни анда гел уртача булыр. Ягъни безнең җәһәннәмдә бар артык иссе, артык салкын, дөньяда безнең шулай гел температура уйнап тора, җәннәттә гел бер төсле. Бер температура кешегә шуны кояш та кыздырмый, яндырмый, пешермей, һәм салкын белән дә ул интекми, шулай итеп күренеп тора. Бу дөньяда менә сынау һәм безнең өчен искә төшерү. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең өчен дөньядагы утны, шул җәһәннәмне искә төшерү өчен бар иткән. Аллаһ Субханаһу әйтә Вакыйга сүрәсендә: "Әнтум аншатум шаҗарата", сизме ди аның агачларын җирдәге, ягъни шул утын буларак яндырылган агачларны бар иттегезме? Әм нахнул муншиюн, яки безме ди Аллаһ әйтә, аны бар иттекме? Шушы агачларны, һәм сез бит инде агачны алып яндырасыз, утын итеп җылытасыз үзегезне. Нахну җаалнаха тәзкирatan. Без ди ул агачларны һәм аларның яккан ушакны бар иттек ди сезгә кешеләргә тәзкира. Искә төшерер өчен, хәтерләтер өчен. Сез аңа карап, тигенне хәтерләгез дип, онытмагыз дип. Аллаһ Коръәндә шушы утны әйтә, һәм сахабалар ушак ут күргән сайын алар җәһәннәм искә төшергәннәр. Без бит инде шашлык пешерәбез, анда ушак яндырабыз, җылынабыз, рәхәтләнәбез, ушакка карап утырабыз, сокланып аның матурлыгына. Ул утның аркылы җәһәннәмгә искә төшерү урынына сахабалар утны, ушакны күргән сайын ахиратны искә төшергәннәр. Мисал өчен Абдулла ибн Масуд радиллаһу анху тимерчеләр янына узган. Һәм тимерчеләрнең әле шул кызган уттан кызган тимирне чыгарганны күргәндә, һәм аңа карап елап торган. Шул иссе әйбернең, шул кызган әйберне күреп, аңа ул җәһәннәмне искә төшергән. Ул сокланмаган тимерченең гамәле белән. Ансыда булгандыр, ләкин бу очракта ул ут ушакны күреп елаган, куркуыннан. Һәм әгәр карасак аятларга, Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә Коръәндә һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд хәдисләрендә әйтә, бу дөньяда мал акчасы булып та шул малыннан закат чыгармаган кешеләрне шушы алтын көмешләр җәһәннәмдә кыздырылып, аннан чыгарылып, кешеләрнең моңгайларына, аркаларына, тәннәренә яндырыр дип килә. Шуңа күрә шунда Ибн Масуд бәлки шунда искә төшергәндер. Кемгәдер шул кыздырылган тимер белән кыямәт көне яндырылыр дип. Шуңа күрә исселек ул Аллаһ Субханаһу ва Тааляның һәм кашанда корылык та безнең шушы менә закат түләмәгәндә, гөнаһ кылганда Аллаһ Субханаһу ва Тааля исселек бирү мөмкин сынар өчен, һәм кешеләргә газап буларак та бирү мөмкин барчабызга да. Шуңа күрә инде без аны искә төшерә тиешбез, барчабыз да бүтән булган гөнаһларыбыздан Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылып, истигъфар кылып, "И Раббым, сиңа кайтабыз", тәүбә кылабыз, садакалар биреп, Аллаһта кайтырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля шул вакытта берәребезнең шул истигъфар, тәүбә кылуыннан соң, дуа кылуыннан соң бәлки безгә үзенең рәхмәтләрен, яңгырлар яудырыр. Шул Аллаһ Субханаһу ва Тааля сорыйбыз: "И Раббыбыз Аллаһ, безгә яңгырларын яудырсаң иде". Раббыбыз безгә инде Пәйгамбәр Хәсән дуа кылган шикелле: "Аллаһумма агыйс", Раббым безгә яңгыр яудырсаң иде, шифалы яңгырлар бирсәң иде. Һәм шушы да искә төшерергә безнең өчен исселектә, кашаганда, кайсы шартларда кешенең закат түләмәү, гөнаһ кылуучы аркасында Аллаһ Субханаһу ва Тааля исселек бирә һәм тагы да нашарак корылыгын бирә аның артыннан. Һәм башкаларда табигъиннәр Ибн Вахб рахимаһуллаһ шул мунчага кергәчтен мунчадагы кайнар суларны,
койнаган суларны күргәчтен, шулай ук җәһәннәмне искә төшереп утырган, чөнки анда да җәһәннәмгә кешеләрнең тәннәренә, өстәренә шул кап-кайнар сулар агызалар һәм ул сулар аларның тәннәрен яндырырлар дип шул аятларны искә төшергән. Һәм инде кыямәт көндә басып торуны һәм җәһәннәм утының искә төшерүе, җәһәннәм ул уты безнең дөнья шикелле кызыл түгел. Пәйгамбәр Хәсән әйткән, аның уты сумала шикелле кап-кара дигән аерылып тора. Һәм аның уты безнең уттан 70 мәртәбә кызурак, аның кызулыгы артарак 70 мәртәбә дип әйтелгән. Шуңа күрә ул менә бу дөньядагы менә бу исселек ул инде бер никадәр генә безгә шул бер шите генә искә төшерергә, чөнки тегендә барганнан соң моннан катырагын күрмәскә дип. Һәм бу исселек ул кешеләргә шул гыйбадәт кылуга, кымышага тиеш түгел. Чөнки кеше иссе дип, ул бүген өйдән бармыйм, мәсәлән, җомгага бармыйм дип иссе дип, җәмәгать намазына бармыйм дип калга тиеш түгел. Хатын-кызлар шул иссе дип яулыгын, күлмәген салып чыгарга тиеш түгел бу вакытта, чөнки бу сынау һәм авыррак булган сайын савабы да күбрәк була. Кеше түзсә, ул сынау узса, иншалла, авырлыкка күрә савап та арттырыла, савап та күбәйтелә. Һәм кеше, хәтта сахабалар, табигиннар шул көннәрдә уразага кергәннәр, ураза тотканнар, иссе көннәрдә һәм әйткәннәр, сез ди бу җәйнең иссе көннәрендә ураза тотыгыз ди, шул кыямәт көндәге озын шул 50 мең ел вакыт басып торуга әзерләнер өчен. Һәм сез ди төннәрен ди бик озак намазда торыгыз ди, тәһәҗҗүд укыгыз ди, кабердәге ялгызлыкка әзерләнер өчен. Алар иссе көн ураза кергәннәр һәм әйткәннәр, чөнки аны сабада күбрәк, кеше авыр булмаса, чөнки өчсез әйберне бөтен кеше ала. Әйбер өчсез булса, бөтен кеше ала аны. Әйбер кыйбат булса, әз кеше ала. Шуңа күрә кыш көне 9 сәгатьтә бөтен кеше тота ала уразаны. Хәтта ширлек кеше дә әлхәмдүлилләh кирә ала. Җәй көне 19 сәгатьтә әз кеше кирә ала. Ләкин аның кадере зуррак. Кем тели икән кыямәт көнендә күләгәдә булырга, кем тели икән кыямәт көндә җәһәннәмнән котылырга, бу иссе көннәрдә шул кыйбатлы әйберне, авыр әйберне ул кылмыйча калдырмас. Шуңа күрә гыйбадәт кылу фақат саклагы түгел. Ел буена мусламан гыйбадәт кыла, ел буена мусламан шушы гамәлләрне кыла алганнарны, әлбәттә кыла алганнары кешеләр шушы алда көнгә әзерләнер өчен. Һәм инде искә төшерергә безнең исселек күп булмый. Ул атна 10 көн, 1 ай булса, каядыр дөньяда ярты ел буена, айлар буена исселдә яшәүчеләр һәм аларның хәлен искә төшерергә дә була. Кемдер тагы да авыррак та яши икән дип, безнең иссе була даимы, бер атна зарланабыз, кешәндә ярты ел буена исседә яши. Шуңа күрә менә шушы исселекнең бар уңай яклары безнең өчен искә төшерергә. Аңларга, зәк фикерләргә бу Аллаһ Тәгаләнең сынавы, Аллаһ Тәгаләнең бер нигъмәте. Шуңа күрә кеше теле белән дә, гамәле белән дә шул Аллаһ Тәгаләнең биргән әйберенә каршы чыкмыйча, аны дөрес кулланып, фикерләп, шуларны алар аркылы ахиратка эзләнеп яшәргә тиеш. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай гына, шулай дип алта безгә искә төшерә. Уларга куша һәм Коръән хәдисен укысак, без аларны, шушы мәгънәләрне бер-берсенә бәйли алабыз һәм аларны укыганда урамны карап, чагыштырып, иншалла үзебезнең күңелләребез белән Аллаһ биргәннәрне кабул итеп, آخرتك إن شاء الله أزلنا الله بس. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني بالآيات والذكر الحكيم إنه الغفور الرحيم السميع الدعاء. الله أكبر الله أكبر الله